Азан ишетелми. Шаң да соклый торган булган чык бер заманда. Тау кадәрле күчтәнәчләр төяп, әнкәй килгәнле Казанга. Автобустан аны каршы алдык. Әйберләрен көчкә күтәреп, өйгә кайтып кергәнбез истә, бик күп хәлләр, мәлләр истәле. Ни сөйләшкән, ниләр пешергәннәр, хәтеремдә түгел берсе дә. Тик бер сүзе җанга уелып калды. Сискәндерә исемә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр эчеп алгач, чыкты да алтын хәрәкәт. Кыйбла кайда дип сорап куйды. Беләсеңме, кайда икән? Мин аптырап калдым. Белмидем, кайда мәшрик, кайда мәгъриб. Бергә уйлап, уртак карар кылдык. Кыйбла шул тарафта булыр. Кыйбла мәсьәләсе хәл ителгәч, озак итеп намаз укыды. Кыйбланың кайдалыгын белмәгәч дип, үз алдына сөйләп утырды. Син бит андый түгел идең бала. Менә ышан син бу яшьләргә. Кыйбланы да белми бу дөньяда нинди максат белән яшәргә. Оят иде миңа. Җир тишегенә керер идем, әгәр яралса. Ярый ла ул. Әнкәй исән чакта тоткан кыйблам дөрес табылса. Сиңа килдем әнкәй, кабреңә. Yüzümni yönelttim kıblana. Allah'ıdan sana cennet türü. Üzüme yorlu kavsunarla. Ənkey, ənkey. Rəncib yatma mina. Tapqan kıblam mən yuğaltma. İmansızlar, kıblasızlar bilen ortak amel, ortak yol satma. Kimler bilen gine aralaşsam, yürsen de min hazır kaydada, birinci iş itip kıblam vardım. Kalbimni yönelten kıblağa. Күптән булган хәлләр искә төшеп, кайнар тиргә баттым кабаттан. Кылмыйбыз бикән гамәлләрнең үкенерлекләрен азактан. Без кыбланы шөкер таптык та бит. Күңел тыныч түгел шуңарга. Онытмыйбыз микән? Балалардан, оныклардан кыблан кайда дип сорарга.